Безнең Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясе зур югалту кичерде. Ярты гасырга якын гомерен телевидениегә багышлаган оператор Тахир Хәсәнов арабыздан мәңгелеккә китеп барды. Ул туган авылы Лаиш районы Атабай авылы зиратында җирләнде. Тахир Хәсәнов. Бу исем һәр телевизор караучыга яхшы таныш. Тамашачы аның үткен күзе һәм якын дусты камера объективы аша республикабыздагы иң мөһим вакыйгаларны беренче булып күрде. Тахир Хәсәнов бар гомерен телевидениегә багышлады. Армиядан кайтуга Татарстан дәүләт телевидениесына ут куючы булып эшкә урнаша. Аннан ассистент, оператор, өлкән оператор вазифаларын башкара. Сюжет репортажлардан тыш телевидение архивында ул төшергән күләмле тематик тапшырулар, телевизион фильмнар саклана. Без Тахир Хәсәнов белән 27 ел бергә эшләдек. Мин телевидениегә килгәндә ул эшлидер инде, оператор булып. Ул вакытта һәрбер театрның чыгып кала торган репертуардан чыгып кала торган спектакльләрен яза торган идек. Менә һәрберсендә Тахир инде бер операторның берсе ул була торган иде. Ул инде теге внутренний кадр дип әйтәбез, внутренний кадрларны бик оста эшлидер. Аннан соң инде яңадан кичкенә концертлар, шигърият булсын, шундый кичкенә новеллалар эшләмәгән эш калмады инде. Һәм менә соңгы шу вакытында да без инде Хәйрия Татарстанда да бергә аның белән декорациялар кыра шулай эшлидек. Тахир Хәсәнов эшен зур җаваплылык белән яратып башкарды. Төшерергә барган җирдән Тахир абыйбызны әллә кайдан күреп алып сәясәтчеләр, әдәбият, сәнгать әһелләре кул биреп исәнләшәләр иде. Ул улыны-улы, кешене кеше итә белүче, гаҗәеп киң күңелле, мәрхәмәтле кеше иде. Әле яңа гына эшкә урнашкан яшьләргә һәрчак үзенең әтиләрчә киңәшен бирде, эш тәҗрибәсе белән уртаклашты. Ул һич кайчан ару-талуны белмичә тормышка сөенеп яшәде. Тахир абый безнең күңелләрдә иң беренче зур оста, чын профессионал һәм бик тә әйбәт кеше буларак калачак. Чыннан да нинди генә эшкә тотынса да, кичкенә сюжет ясасамы, зур фильм тапшыру булса да, ул аны җиренә җиткереп эшли иде. Шул ук вакытта безгә дә ярдәм итә иде. Менә булайрак эшләсәк ничек була, булайрак эшләсәк ничек була дип үзенең киңәшләрен бирә иде. Бу безнең өчен чыннан да бик зур югалту. Һәм аның менә ул матур яшәде. Һәрбер кешегә бик матур мөнәсәбәттә булды. Һәм инде менә бу китеп бару да тиз булды. Әлбәттә көтелмәгән бу безнең өчен. Якты кеше ул да кояш шикелле. Аның бер кайчанда да теге уңайсызланып, күңелсездән жүргән вакытны хәтерләйм. Бу проблема белән кергәндә җылмаярга кеше табадыр үзендә. Матур кеше иде. Якты яшәде, җиңел яшәде шикелле миңа калса ул. Үзенә белгәндер инде, җиңел китеп барды бу дөньядан. Тахир Хәсәнов мәңгегә безнең йөрәк түрендә.